Яздырасыңмы? А ты уже включил, что ли, давно? Сәлем, дуслар. Ассаламу алейкумдар. Сезне кабат менә шушындый бәйрәм рухында сәламлыйбыз. Узган атнаны хәтерләсәгез, Гаит бәйрәме иде. Бүген инде менә кичә генә без 9 май җиңү көнен билгеләп беттек. Һәм бүген атнабызны башлыйбыз шушы чыгарылыш белән. Бик матур башлап җибәрдек атнабызны. Бик матур котлаулар белән. Ассаламу алейкумдар. Тагын бер кат. Киттекме? Киттек. Так, нәрсәләр борчыдаймы? Мин әйтеп карыйм инде. Син аңлагансыңдыр инде нәрсәдән башлыйм мин. Мин бит инде үзем Челси футбол командасын җан атам. Әлеге вакытта алар ирләр командасы 4нче урында, ялгышам, 3нче урында баралар. Менә хатын-кызлар арасында футбол Челсиистлар кичә бугайымы? Кичә чемпион исемнәренә лаек булды. Иң мөһиме шул командада Татарстанда туып үскән Актүбә бистәсе кызы Алсу Абдуллина шул исемгә лаек булды. Шәбиш бу. Ялгышмасам без кайчан октябрьдә гына куанган идек, аның Челси клубына күчкән дип, менә ниләр, контрактлар төзегән дип, контрактларга кул куйган дип. Менә хәзер ул чемпион исеменә лаек булды. Мин үзем гомумән хатын-кызлар футболын карарга яратмыйм. Ничектер күңелем ятмый. Хәтта теге сугышчылар да бар бит әле, теге ММА. Менә хатын-кызлар бокс белән шөгыльләнүче хатын-кызларын карарга яратасың. Юк, шуннан да ничектер ямсызрак күренер шул. Менә профессионал ниләр хатын-кызлар инде, боксчылар. Нормаль сугышалар туктар. Шуннан да иратларга бирегә магытларалар. Куркыталар. Без исә Алсу Абдуллина чын күңелдән котлыйбыз. Татарстан, Аллага без булдырабыз. Менә безнең Казанда әлегә 5G шелтәрен гамәлгә кертүне азга гына туктатып торачакларын хәбәр иттеләр. Бу инде озакка түгел, без бу мәсьәләгә май ахырында кабат кайтачакбыз дип хәбәр итә безнең министрлар. Ләкин әлегә менә шушы илдәге һәм дөньядагы соңгы арада булган вазгыять аркасында әз генә бу эшне паузага куеп торырга туры киләчәк ди алар. Күрәле 5G ул шул LTE түгелме соң? Шуңа бит. 5G аннан да яхшырак дигән сүз түгелме икән? Бәлкем оннан LTE VIP булсын. Мин ничектер шулай дип күз алдыма китердем. 5G ул теге LTE кебек. 4G. Теле2 дөресен генә әйткәндә, метроның бер өлешендә менә шул 5G шелтәрен тест режимында бер эшләтеп җибәргән иде инде. Ләкин әлегә менә бу эш тукталып торачак дип хәбәр итәләр. Гомумән дә булмый дип курыкмагыз дип тә кисәтеп куярга ашыгалар. Тиздән Алла берсә көтегез, сабыр булыгыз. 5G дә булачак монда. Интернетыгыз тагы да тизрәк йөгереп йөрәчәк Алла берсә. Кадерле язылучылар, сезнең күзләрегез аурая, сулышыгыз аурая. Һәм сез әкрен генә йокыга китәсез. Һәм уянгач, хоп, үзәл син беләдеңме инде безнең Казаныбыз шәһәр даны исемен йөртә. Шундый мәртәбәле, данлыклы шәһәр исемен йөрткәнгә күрә, шул уңайдан Россия Үзәк банкы 10 сумлык тиен акчалар чыгара. Менә алар. Тәнки акчалар чыгара. Син градацияны сизәсеңме, әйме? Әгәр дә инде без кайчандыр 2000лек сумда сүрәтендә булырга тиешибез интендәйме? Вакытындаймы? Соңыннан 200 сумлыктаймы? Булырга тиешибез 2000лектә анда Владивосток җиңеп чыктаймы? 200 сумда Крым, ялгышмасам, һәм без менә үз җиңүне менә 10 сумлыкка төшердек тә куйдык. Менә шундый яңалык мине борчыды. Алар нинди теге тираж белән дип әйтәләрме инде? Нинди күләмдә чыгарылачак икән? 1 миллион тиражы. 1 миллионга якын диләр. Әйдә искә төшерик әле. Нинди шәһәрләр, нинди акчалардаймы? Нинди нәләр төшерелгән? Нинди кайсы акчанда, нинди 5 сумлыкта. Хәзер инде алар юк. Гамәлдән чыктылар. Анда Бөек Новгород, әйме? 10 сумлыкта, 10 сумлык кагазда. Алар бар әле, ләкин бик сирәк очрый. Красноярск 50 сумда, Санкт-Петербург 100 сумда, бу ходовой акча. Мәскәү 500 сумда, Архангельск 1000 сумда, Ярославль 5000 сумда, Хабаровск. Монда инде үзең беләсең 2000да Владивосток һәм 200 сумда Крым ярым утравы. Кара әле менә ул тиен һәм кагаз акчаларда ярый төрле шәһәрләрне сурәтләрләр, әйме? Менә шулай да синең кесәңдә менә шушы 10 сумлыктан кала башка акча бармы?
Тире акча. Юк. Юк шу. Әйе. Алар бит барыбер электрон акчаларга әверелеп бетте. Әйе. Шунысы кызык бит инде барыбер. Бу бит инде барыбер нумизматлар өчен дәйме, минемчә. Коллекция өчен. Шулай бит инде дәйме. Дөрес күзәтү ясыйсың бит. Карале, шуннан да менә безнең кесәдә менә 10 сумлык булса, шул 5 сумлык бардыр инде. 2 сумлык булган. Күрсәтергә дип махсус алып килгәнсез. Әйе. Былай йөртмибез инде без барыбер. Ни дисәң дә. Менә шул. Билгеле булганча, май айы җиттеме, дача сезоны башлана. Бакчачылар, агачлар, куаклар, чәчәкләр утырта башлый. Һәм шул ук вакытта үзләренең дачадагы йортларына кирәкле азык-төлек тә ала башлыйлар. Әлбәттә. Менә безнең Сәүдә һәм сәнәгать министрлыгы хәбәр итүенчә, кибетләрдә кайбер төр товарларга сорау арткан икән. Ул да булса макарон эшләнмәләре, консервалар һәм башкалар. Ләкин министрлык шул ук вакытта кисәтергә ашыгып куя. Борчылмагыз, барлык товарларга да запас җитәрлек дип хәбәр итәләр. Корал шул шикәр белән әйме мондый ни. Ыгызыгы булды. Ничә сум соң хәзер? Мин белмим. Лек теге ыгызыгылар чыкты бит инде теге. 90 сумга кадәр күтәрелде дә ул. Хәзер хәле ничегрәк икән ул шикәр комының? Бәясе төшкән багай. Менә шундырак хәлләр. Бакчачылар товар ала дип кибетләргә ыргылып, макароннар һәм консерваларны алып бетерергә ашыкмагыз. Язылучыларыбыз. Безнең илдә барлык товарларга да запас җитәрлек. Шикәр синдромы булмасын инде. Кичәге 9 майга багышланган үлемсез полк акциясе. Мин моның тегенең мәгълүматларын әйтеп куйдым инде. Ул безнең Толстой урамыннан башлап Казан кирмәненә кадәр дәвам итә, һәм аның арасы 2,7 километр булды. Һәм беләсеңме ничә кеше катнашканда? 396,400 кеше. Бу беләсең килсә Түбән Кама шәһәреннән дә зуррак бит. Почти 2 тапкырга зуррак. Беләсең, бу кеше саны арта дигән сүз. Күбәя, синең катнашканың бар имы андый акцияларда, андый чараларда? Юкмы? Катнашасың. Менә минем катнашканым юк, ләкин катнашасым килә. Минем дә катнашасым. Бабайның сурәтен тотып, фото сурәтен тотып, рәхәтләнеп бер 3 километр барасың инде шундый барасың да күрсәтеп кайтасың. Менә шундый мәгълүмат бар миндә. Ул безнең балаларда да, гомумән үзебездә дә патриотлык хисләрен рухын уятыр өчен, уятыр өчен, яңартып тору өчен, елдан-ел яңартып тору өчен һәм гомумән аны сүндермәс, бетермәс өчен кирәктер дип уйлыйм мин мондый акциялар. Минекеләр катнаша, минем хәле җифтем белән кызларым катнашалар анда юдинында. Рәхәтләнеп бирәләр. Кичәдә менә фотосурәтләрен күрсәтеп бирделәр. Афәрин, булдырас, мин дә әле сезгә кушылырмын. Тагын менә шушындыйракта хәбәр бар икән бит әле. Headhunter аналитиклары хәбәр итүенчә, Россиялеләр әле дә үзләре торган җирләрдән башка регионнарга күченергә теләк белдерә икән. Бигрәк тә торган җирләреннән башка җирләргә күчәсе килү теләген Волгоградта яшәүчеләр һәм Челябинск өлкәсендә торучылар әйткән ди. Менә шундый яңалыклар, димәк, минем турыда каян белдерә микән алар? Үз торган йортларын башка төбәкләргә алыштырырга теләүчеләр күбрәк Мәскәү һәм Санкт-Петербургка китергә телиләр икән. Татарстанга барга җыенучылар да бар. Ләкин Татарстан менә бу исемлектә 9нчы урында гына ди аналитик. Мин юк икән анда, минем бер кайда күченәсе килми. Күченәсе киләдер, ләкин без менә күченергә теләгән шәһәрләр исемлегендә Татарстан 9нчы урында гына. Ни бары? Ни бары? Ни бары 9нчы урында. Алла берсә 1нче урынга күтәрәләр. Әйме? Бәлки. Шул 10 сумлыктан 1000 сумга күчсәләр. Менә бу 10 сумлыкта, Менә. Кем белә, Шундырак яңалыклар. Менә син күченергә теләр идең. Башка төбәккәме? Төбәккә, Россиядәге башка берәр төбәккә. Беләсеңме? Менә дөресен генә әйткәндә, күченерим Мәскәүгә генә. Мәскәүгә генә. Бүтән бер кайда күченмәсем. Татарстаныбыз менә монда, Татарстанны гомумән ташлап китәсе килми. Шәбиш монда. Рәхәт монда. Беләсеңме? Менә дөресен генә күңел тынычлыгы бар монда. Ни дисәң дә. Башка төбәккә чыксаң, хәтта менә мин кичәгенә Башкортстаннан кайттым. Ничектер менә шикләнү монда. Беләсеңме ничектер теге. Үземне әллә ничектер хис итәм менә. Монда күч белән менә граница чикне генә күчтек, рәхәт булып китә. Казанга якынайган сайын тагы да рәхәтрәк булып китә. Менә шундый хисләр Казан уята. Нинди генә матур булса да чит яклар сагындыра, туган якты тикмәгенә әйтмиләр шул. Менә шундый эшләр, дуслар.
Тора бара нишләр? Монысын инде вакыт күрсәтер. Assalamu alaykum.